Чирек гасыр инде без монда инде, көнебез, төнебез шунда үтә, Аллага шөкер. Мин инде, әлбәттә, менә сезгә рәхмәтемне кабатлап әйтеп инде, бу эшкә бик теләп инде алынганымны кабатлыйсым килә. Менә монда бүген, бүгенге безнең хәлләребез турында, эшләребез турында, киләчәк планнарыбыз турында күп сүз әйтелде. И инде менә мин инде бу эшләргә хәзер чумып китеп инде, без менә Әнвәр Имранович белән, башкарма комитетның яңа рәисе белән бергәләшеп, җиң сызганып эшләрбез, аннан соң инде сезнең ярдәмегез белән эшләрбез. Инде менә күп мәсьәләләрне инде без көндәлек эшебездә, эш барышында хәл итә барырбыз. Менә мин бүген инде менә үземә бик якын, бик йөрәгемә тигән нәрсә турында гына әйтәсем килә. Менә бүген күп сүз әйтелде, без бергәләшеп эшлибез, без киңәшеп эшлибез дип. Юк, әгәр без киңәшеп, әгәр без бергәләшеп эшләгән булсак, быел 2013 елны бер дә көтелмәгән чакта Азан газетасы белән шулай килеп чыкмаган булыр иде. Без әгәр чыннан да бергәләшеп эшләгән булсак, бергәләшеп киңәшеп эшләгән булсак, икән, яңа газета оештырырга кемнеңдер икән бар исәбе, исәбе аны бүтәнчә дә эшләргә була иде. Бер юл бар иде, ике юл бар иде, өч юл бар иде. Менә шундый хәлләр киләчәктә булмасын иде, мин инде үземнең ягымнан аларны бер дә булдырмаска, сезнең белән һәрвакыт берләшеп, һәрвакыт бергәләшеп эшләргә сезгә сүз бирәм һәм шул юлда зур уңышларга без бергәләшеп ирешербез дип ышанам. Рәхмәт. Сезнең адресыгыз.